Хайырлы кеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова. Мөслим телевидениесі сізні яңа ел белән құтлы, яңа ел иминлек, бәрәкәт алып келсен, сәламәтлек, бәхет телибез. Бүгінгі чыгарылышта ел дәвамында башкарылган эшләрне барларбыз. Районда 4 ірі инвестор Шоллы икмәге, Август Агро, Агросила һәм Агромастер компаниялары һәм 61 крестьян фермер хуҗалыгы эшли. Кышчылык белән шөгыльләнүчеләр күп, авыл хуҗалыгында эш җиңел түгел, яхшы уңыш алуда төрле факторларга бәйле. Агротехнология таләпләрне вакытында һәм төгәл үтәгәндә дә табигать үзгәрешләр кертергә мөмкин. Быел моңа тагын бер кат инандык. Шулай да елына күрә уңыш начар булмады кебек. Ел дәвамында авыл хуҗалыгында башкарылган эшләр турында Фәридә Гайнетдинова репортажында. 2023 ел авыл хуҗалыгы өчен җиңел ел булмады. Шуңа да карамастан, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең тырышлыгы белән уңышлы нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин булды. Еллык тулай продукция күләме 4,1 миллиард сум тәшкил итте. Сынауы бик авыр ел булды. Но ничек кенә булмасын, без ул сынауны сезнең ярдәмегез белән, хөрмәтле безнең аграрийларыбыз дип әйтәк, сезнең менә намуслы хезмәтегез аркасында. Бик мактаулы хезмәтебез, бик кирәкле хезмәтебез барыгызга да бүген рәхмәт әйтәсе килә. Исән сау булыгыз, гаиләләрегездә тынычлык, иминлек булсын. Маржинал культуралар, рапс һәм көнбагыш уңышы буенча Мөслим районы республикада алдынгы урыннарны били. Бу юнәлештә Август Мөслим, Туганьяк һәм Намус агрофирмалары нәтиҗәле эшлиләр. Безнең Август Мөслим җәмгыятендә инде 6166 гектарда рапс чәчелгән иде, һәм инде 6000 гектарда көнбагыш культурасы. Хәзерге вакытта безнең 900 гектарда рапс урып җыю эшләре төгәлләнеп бара. Инде көнбагышка килсәк, 4000 гектарда эшләр башкарасы бар. Районда крестьян фермер хуҗалыклары һәм авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативлары ассоциация советының күчмә утырышы узды. Республиканың төрле районнарыннан килгән вәкилләр политехника, техникум эшчәнлеге белән таныштылар. Агромастер җитештерү компаниясында җитештерелүче авыл хуҗалыгы техникасын карадылар. Семинарның пленар өлеше район мәдәният йортында узды. Күп кеше белми, кайда нәрсә булганы, кайда нәрсә бар икәнен, менә ул обмен опытын шуның өчен эшләнә торган әйбер. Конечно, канәгать ул бит. Сезнең эшне күрәләр, замечание ясыйлар, пожеланияларны әйтәләр, мактап җибәрәләр. Ул бит инде шуның өчен яшисең, шуның өчен эшлисең. 2 май көнне Мөслимгә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов килде. Август Мөслим агрофирмасының үрәзмәт басуында район башлыгы Альберт Хуҗин каршы алды. Бирдә ул техника күргәзмәсе белән танышты. Авыл хуҗалыгы белгечләре һәм авыл җирекләре башлыклары белән очрашты. Үрәзмәт товарлыклы сөтчелек комплексы эшенә дә югары бәя бирде рәис. Хезмәтегез өчен рәхмәт. Әлбәттә, Мөслим районда күз тимәсен. Район үзе дә эш буенча да бик уңай районнар арасында. Гел күрешә алмыйбыз, елга берәр мәртәбә килсәк бик әйбәт. Дамир Шәңгәрәевнең Шайка фермер хуҗалыгында тагын бер яңа төзелеш мәйданына беренче казык кагылды. Беренче казыкны район башлыгы Альберт Хуҗин һәм Дамир Шәңгәрәев кактылар. Биредә 4000 тонна ашлык сыйдырышлы 2 склад, киптерү җайланмасы һәм катнаш азык җитештерү заводы булачак. Завод төзелешенә 120 миллион сум инвестиция кертеләчәк. Төзелеш эшләре 2 елга исәпләнгән. Полноценный комбикорма ясаячакбыз. Бunda була гранулярный корм, бunda була отпаренный дип әйтәбез инде. Теге бөтен таләпләргә туры килә торган, кирәк булган фермерлар өчен дә җитәчәк бу. Авыл хуҗалыгын җитештерүчеләргә сыер малына кирәк була, казмы, үрдәкме, бройлермы, бөтенесенә дә рецепт буенча инде. Беренче елда Түбән Табын авылында Туганьяк агрофирмасының заманча техника саклау һәм ремонтлау станциясе һәм административ комплекс кулланылышка тапшырылды. Чарада Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаппаров, Шоллы икмәге җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов, Шоллы икмәге идарәче компаниясе генераль директоры Эдуард Юнусов катнашты. Шул ук көнне Туганьяк агрофирмасының 20 еллыгы уңаеннан тантаналы чара Сабантуй бәйрәмендә узды. Бу пункт бик серьезно эшләнгән. Бу пунктның төп основной задачасы дип әйтәм инде. Техниканы ремонтлау пункты, төрле техника, комбайннарда, тракторларда, төрле модельләрдә бик серьезно эшләгәннәр. Бөтен программаларда, обслуживаниеларда бик
теге бүгінкінде ең современный оборудованиялар қойылған. 18 ел күні Август Муслим агрофирмасы базасында Татарстан Республикасы Ауыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министрлыгы тарафыннан зона семинар киңәшмәсе узды. Чарада Татарстан Республикасы Ауыл хуҗалыгы һәм азык-түлек министрлыгы вәкилләре белән бергә районыбызга якын булган 12 районнан да аграрийлар вәкилләре катнашты. Киңәшмәдә катнашучылар Агромастер җитештерү компаниясында җитештерелгән техника, Август Муслим компаниясының җир эшкәртү агрегатлары, трактор комбайннар күргәзмәсе белән таныштылар. Шулай ук агрофирманың тәҗрибә басуында үстерелүче культураларны да карадылар. Все хозяйства, которые прихозяйственные семеноводства, обеспечить тебя, никакой регистрации не будет. Это у нас время, товарищи дорогие, с вами, потому что Москва, я чувствую, реально и Бүтін жерде айтар, что құрылық, енді әкіріне бізге табамына біздің климатшылар өзгеріп бара. Шоңа көре, енді Аллах Тағаладан яңғырғына сұрап түгіл, өзіміздің болған технологияларында әзірек өзгертмеші болмай, чөнки ауыр хәлде қалмасын үшін, өзің үшін керек енді. Технологиялар өзгерді, ашлама берулер өзгерді, жеріне тиренірек ішкерту, қоядыр ішкерту, нелер олар барса да дымны сақларға, дымны жиырға мүмкіндік бере тұрған технологиялар. Август Муслим агрофирмасы механизаторы Динар Муллин хезмәт кешесен данлыйбыз. Славим человека труда исемле республика күләм яшь комбайнчылар бәйгесенең финалында катнашты. Динар Муллин республика буенча җыелган 15 иң сәләтле яшь комбайнчы арасына керде. Вакытында заправка килә, вакытында ашау килә инде. Вакытында машиналар булса, машина булмаса, рукавка тутырабыз инде. Әле бүген генә менә машинага тутыра башладык. Күп калмады инде, хәзер 1000 ярымлап бара торгандыр. Бер 4 көнлек бардыр инде шул кире. Матур нәтиҗәләр күрсәтеп, сертификат һәм акчалата бүләккә лаек булды. Фәрдә Ганкинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. 2023 ел Россиядә укытучы һәм остаз елы буларак билгеләп үтелде. Мөгаллимнәр һәм тәрбиячеләрнең киң кырлы эшчәнлеге ил күләмендә аерым игътибар үзәгендә булды. Районда бу өлкәдәге яңалыклар, мәгариф хезмәткәрләренең уңышлары турында Гөлназ Җәлилова материалында. 2023 ел Россиядә педагог һәм остаз елы буларак билгеләп үтелде. Мөгаллимнәр һәм тәрбиячеләрнең киң кырлы эшчәнлеге ел дәвамында аерым игътибар үзәгендә булды. Муслим лицее һәм Габдулла Тукай исемендәге Муслим урта мәктәбе республикабызның 31 иң яхшы мәктәбе исемлегенә керде. Муслим гимназиясендә педагогика һәм психология буенча профиль алды сыйныфлары ачылды. Берничә сыйныфта медицина нигезләре өйрәтелә башлады. Белем бер кашанда үзенең бәясен югалтмый. Һәрбер невостребованных знаний не бывает, дип әйтәләр, русча әйткәндә. Шуңа күрә белемне жадность белән алыгыз. 2023-2024 елда Муслим гимназиясының 1-нче сыйныфка 63 укучы килә, 3 класс. 11-нче сыйныфка безнең 25 укучы. Әлеге уку елыннан медицина классы ачыла. 9-нчы, 10-нчы, 11-нче сыйныфларда әлеге өлкәдә тирәнтен белемнәр алучы укучыларны без инде аерым класслар итеп җыйдык. Бинешки балалар бакчасы иң яхшы билингваль балалар бакчасы бөтен Россия бәйгесендә җиңү яулап 500 000 сумлык грант отты. Мәгариф илкүләм милли проектының заманча мәктәп федераль программасы кысаларында Олы Чакмак мәктәбендә табигый, фәнни һәм технологик юнәлештәге үсеш ноктасы белем бирү үзәге ачылды. Биология һәм химия кабинетларына кайткан точка роста буеп программасы буенча кейслар биология, экология, нейрофизиология, химия буенча һәм бу кейслар эчендә бик күп приборлар, бик күп датчиклар бар. Бу приборлар, датчиклар белән эшләү теоретик яктан алган белемнәрне практик яктан ныгытырга мөмкинлек бирәчәк. Муслим гимназиясы укучысы Лияна Исмагилова химия һәм биология фәннәреннән дәүләт имтиханнарын 200 баллга тапшырды. Фән олимпиадаларында да укучылар сынатмады. Регион, республика һәм халыкара олимпиадаларда 5 укучы җиңү, 57 укучы призлы урын яулады. Муслим гимназиясының 7-нче Б сыйныфы ата-аналар комитеты балалар һәм сыйныф җитәкчесе Шулпан Хайруллина белән берлектә республика күләм тату сыйныф серләре бәйгесендә 2-нче урынга лаек булды. Укучылар Анапа шәһәрендә ял итте. Муслим лицее директоры Шулпан Ахматшина Татарстан Республикасының балик булмаганнар белән эшләүче иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе республика бәйгесендә җиңү яулады. Конкурсның программасы нигезендә бәйгедә катнашучылар иңелек үзләре белән таныштырдылар. Презентация яки роликлар тәкъдим иттеләр. Шулпан Ахматшина Дөнья чишмәләре хәйрия фонды проекты кысаларында үткәрелүче балик булмаганнар буенча иң яхшы җәмәгать тәрбиячесе 2023 бәйгесенең зона этабында җиңүчеләр рәтендә булды. Мин җәмәгать тәрбиячесе булып 1 ел эшлим.
Bu yöneliş benim için яңа yöneliş değil, çünkü özümüzün okuşlarımız bilen işleyimiz. Pedagog olarak onlarga yardımcı, tayanış bulu bizning bitende tüp işimiz. Onlarga or şakta yardım etу, dürüst yolunu ko'rsatu. Bular barысы da bizning maqsadımız. Müslim gimnaziyasında 8-nji tapqır Respublika Kulem Fuat Sadriyev okuları ötті. Әлігі şorada Fuat ağa özü de qatnaştı. Gelecekte bu okulların to'xtatmasqaydı. Mana hozir til masalasi bek jiddiy tura bizning. Tildan boshqa bir nindi fanni o'zlashtirib bo'lmay. Shunga ko'ra tatar tilini o'stiruvga da bu bek zo'r yog'inti yasayashadi. Müslim gimnaziyasi o'quvchilari Müslim tarixida birinchi tapqır kosmonavtlar bilan to'g'ri ilmtaga chiqdi. Я занимаюсь видом спорта радиосвязь и последние 5 лет занимаюсь, провожу связи с космонавтами. Это у нас будет 12-й сеанс с космонавтами. Ufuk mektepten tış işler üzerinde bir yıl içinde 2 tapqır Respublika Kulem robot yarışları uyushtirildi. Müslim gimnaziyasi 20, Mitrey mektebi 50 yıllık yubileylarini belgilab o'tdi. Rayon ko'lamida birinchi tapqır barliq muallimlarni ham ustozlarni, veteran o'qituvchilarni to'plagan zo'r hunariy bayram uyushtirildi. Bunday uchrashuv әлі rayonimizda bo'lgani yo'q edi. Bütün terbiye içinde işlevçiler birge jıyılıp fikrimizni ortaklaştık. Rahmet olarga, uyushtiruvchilarga. Abdulla To'qay ismidagi Müslim o'rta maktabida ishlab keluvchi Osiltosh bolalar teatri Respublika Kulem maktab ham oila teatrlari beygisinde jеңүү yo'ladi. Müslimning Abdulla To'qay ismidagi maktabida da shunday motor gana bolalar kollektivi bu yil mana uyushib ketdik. O'zimizga bek motor ism so'yladik. Osiltosh bolalar teatri ham shu bolalarning kuchi bilan Karim Tinchurining 90 yilligina bag'ishlangan maktab ham oila teatrlari konkursida chiqish yasadik. Bizning endi chiqishimizni juri a'zolari bek ushatdilar, bek motor baya berdilar. Яңаша карашлы, алдыңгы фикерләүче мөгаллимнәребез өчен киләсе елда уңышлы булсын, яңа хезмәт җиңүләре китерсен, укучы һөнәренә хөрмәт тагын да артсын дип телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Rayonda selametlik 5 yıllık maksatçan programması işliyanın negizinde selametlik saklау obyektlerin modernizatsiyalау, selamet yaşau rәвешін популярlaştırу көздә tutula. Bu ülkede bu yılda көләмле başkarıldı. Дусай авылында ФАП ачылды. Халык саны зур булмаган авылда яңа фельдшерлык акушерлык пунктын төзү сәламәтлек саклау милли проекты ярдәмендә гамәлгә ашырылды. ФАП 147 кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Иң элек әйтәсем килә, җитәкчелегебезгә бик зур рәхмәт. Рустам Нургаличка менә үзебезнең модернизация первичного звена дигән программа республиканың өлеш яшында федеральный программа инде нацпроект здравоохранения һәм инде рәхмәт әйтәсем килә, бик матур иттереп менә монда эшләгән безнең подрядчик оешма. Бөтен халык, Дусай халкы бик канәгать. Үземнең исеменнән, бөтен халык исеменнән сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Müslimгә визиты белән Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министры Марсель Миңнуллин килде. Ул хастаханәдәге компьютер томографиясе кабинетын ачуда катнашты. Әлеге җиһаз сәламәтлек саклау илкүләм милли проектының сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизациялау программасы кысаларында алынды. Томограф урнашкан бүлмәдә таләпләргә туры китереп капиталь ремонт ясалды. Кабинетны төзекләндерүдә Шоллы икмәге җитәкчесе Рафаэль Юнусов һәм Август агро компаниясе җитәкчесе Ойдар Галәветдинов финанс ярдәме күрсәтте. Bu indi күптән көтелгән кабинет инде, компьютер томография халыкка бик кирәкле. Ерак шәһәрләргә җибәрмәскә халыкка бик уңайлы тикшерү. Одна из первых больниц, когда был выполнен такой комплексный ремонт, действительно в хорошем состоянии, много возможностей. Вот появился компьютерный томограф, в связи с появлением компьютерного томографа расширяется и функционал этой больницы. Рамастер компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов хастаханәгә даими төстә спонсорлык ярдәме күрсәтә. Оның ярдәме белән күптән түгел эксперт класслы УЗИ аппараты алынды. Игенәчләр ярдәме белән актив тормыш алып бару өчен өлкәннәргә 140 комплект Скандинавия тоягы бүләк ителде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Rayonumuzda yaşlar bilan эшләүгә дә зур игътибар бирелә. Ел дәвамында яшьләр белән төрле проектлар тормышка ашырыла, бәйрәмнәр зурлап билгеләп үтелә. Иҗади, актив яшьләр өчен яңадан-яңа мөмкинлекләр тудырыла. Авыл яшьләрнең мөмкинлекләре шәһәрнекеләрдән күбрәк тә кебек.
Борлык мәктәпләрдә һәм аграр күллияттә алдынгылар хәрәкәтенең беренче бүлекләре ачылды. Аның сафларына иң актив укучылар, лидер яшьләр, җитәкчеләр кабул ителде. Барлык башлангыч сыйныф укучылары өчен Россия бөркетләре социаль активлыкны үстерү программасы эшли башлады. Алар белән бер дулкында булу ул зур шатлык та, җаваплылык та. Һәм менә шул хәрәкәтнең миссиясе дә бит шундый. Бу балалар өчен үзләренең сәләтләрен, күп кырлыгын ачыклау өчен мөмкинлек булдыру. Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән Мизгел яшьләр үзәгендә 91 миллион сумлык төзекләндерү эшләре башкарылды. Бинаның фасады эшләнде, ишекләр, канализация, җылылык, су системалары яңартылды, сигнализация куелды. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле гражданнар өчен дә комплекслы эшләр башкарылды. Яшьләргә яңа проектларны тормышка ашыру өчен 2 зал ясалды. Тавыш яздыру, уен, аш-су бүлмәләре эшләнде. Мөслим яшьләре алар бик актив, гомумән, һәм инде менә төрле якларда ул волонтерлык та булса, ул студентлар хезмәт әтрәтләре дә булса, творчество юнәлешендә дә төрле яктан андый мөмкинлекләр караганбыз. Мастер-класслар үткәрергә бик күп уңайлыклар бирәләр. Мәсәлән, безнең кухняда безнең мастер-класслар үтә. Бизәнү бүлмәсе, ул безнең өчен яңалык, һәм аны яшьләр бик көтеп торганнар. Компьютерный зал бар. Ул яшьләрне инде кызыксындыра. Әлбәттә, шуңа алар бик тартылалар, көтеп торалар иде шушы ачылуны. Бик сөенделәр инде безнең белән Мизгел ачылып киткәнгә. Хәзер узак булгандыр инде ул. Но безнең өчен ул бик тиз үтеп китте. Онлап бригада эшләде. Эшләнде инде. Демонтаж башта ясадык инде. Почти половина әйткәндә түбәгенә калды. Сүтеп бетердек. Ишке эшләрен инде заманча төзергә тырыштык инде проект буенча. Мөслимдә беренче тапкыр балалар һәм яшүсмерләр өчен республика күләм ик-рок фестивале үтте. Анда төрле төбәкләрдән килгән иҗат коллективлары катнашты. Мизгел яшьләр үзәгенең киләсе ел өчен эшләгән ик-рок фестивале проекты Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгының 1 миллион сумлык бүләгенә лаек булды. Детский рок-фестиваль первый в Татарстане, когда выступают со всех уголков Татарстана и даже из соседних республик приезжают дети. Актуальность именно в этом, в том, что дети уже в 6-7 лет они поют Цоя, они знают наизусть песни очень многих коллективов, Beatles, Цой. Олуларны җырлатырга һәм уйнатырга була профессионалларны. Инде балалар ничек булыр микән ул? Чыгыш ясый алырлармы? Кешегә кызык булырмы? Бу сораулар үзебездә дә бик күп, һәм инде без бүген җавап таптык. Беренче рок-фестиваль дип әйтәбез, детский и молодежный, ул беренче. Һәм инде кайда ул булырга тиеш, Мөслимдә булмыйча карагыз, нинди майданчыклар безнең нинди табигать. Олисе һәм Айдар Хафизовлар гаиләсе Нишкәбил республика бәйгесендә мөслимлеләр данын яклады һәм яшь гаилә номинациясендә җиңү яулады. В восторге, восхищение от вашего районного центра, от района, от людей, от гостеприимства. Крепкие семьи, счастливые семьи, где у нас растут счастливые дети, где не потеряна связь поколений. И что нас очень радует, то, что у нас образовалась дружная семья, содружество семей. Мөслимдә 6-нчы тапкыр якын тирә районнарның балыкчыларын берләштергән үзенчәлекле бәйрәм Алтын балык фестивале үткәрелде. Форпост оешмасының Офык мәктәптән тыш эшләр үзәге белән берлектә төзегән Ик буйлап солда сәяхәт проекты Яшьләр эшләре министрлыгы игълан иткән бәйгедә җиңү яулады. Яшьләр заманага атлап бара. Бу агыйдәгә безнең мөслим район яшьләргә туры килә. Алар һәр вакытта яңалыкка омтылалар, матур яшәргә тырышалар. Һәм иң мөһиме алар әти-әнине һәм туган якны яраталар. Һәм шул ук вакытта алар актив тормыш алып баралар, бер-берсенә ярдәм итеп. Районыбызның киләчәге заманча аек фикер йөртүче, эштән курыкмый торган, перспективага карап эш йөртә белүче булдыклы яшьләр кулында. Яңалыктан курыкмаска, илһамланып, рухланып эшләргә генә кирәк. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 2023 ел республикада милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы буларак билгеләп үтелде. Район күләм чараларда милли мәдәниятләр елы кысаларында барды. Хәер, районыбыз республика күләм чараларны да кабул итте. Мөслимдә Россия күләм чараларда оештырылды. Шул рәвешле районыбыз зур масштаблы чараларны югары дәрәҗәдә үткәрә алуын һәм җирлегебездә милли гырыф-гадәтләрнең саклануын исбатлады.
Ел башы белән Җиз кыңгырау моңнары фестивале уздырылды. Бик күпләрне яшьлекләрне алып кайткан фестивальнең төп геройлары җигүле атлар иде. Тройкага җыелган атлар парадына бизәлгән кашовкаларга кем генә битараф калды икән. Аргамак ат спорты мәктәбендә шөгыльләнүче укучыларны да күрергә мөмкин иде бу көнне. Җыелган халык ярминкәдә йөреп, гармун моңнарына кушылып, җырлап күңел ачты. Былтыр инде без менә шушы фестивальне башлап җибәргән идек. Традиция буенча быел да инде менә шушы кыш матур чакта, ак чакта шушысына алып керәбез. Быел монда яшьлек спорт комплексының ичен мәйданда монда иркен рәхәт итеп инде иркенләп инде концертын карарга була, тәмләп кыймагын ашарга була, атларны парадын карарга була. Безнең инде борынгыдан килгән гореф-гадәтләребезне белмәсәк, без киләчәгебездә булмас дибез бит. Чынлап та без шул үзебезнең элеккегә карап, киләчәккә өметләр белән яшибез. Татарстан Республикасы Рәссамнар берлеге Бөтендөнья татар конгрессы инициативасы белән этнопленер оештырылды. 2 атна дәвамында илебезнең төрле төбәкләреннән килгән 50-дән артык рәссам Мөслимдә яшәп иҗат итте. Каз өмәсе симпозиумы эшендә катнашучылар 40-ка якын сәнгать әсәрен мөслимлеләргә бүләк итеп калдырдылар. Безнең һөнәребез сихри һөнәр, чөнки өчен сихри без инде кайчандыр яшәгән кешеләр дөньяда киндерде, аларны кайтарабыз халыкка, зур үзебезнең шәхесләребезне, тарихны без яңадан менә күзаллыйбыз. Шуңа күрә бу һөнәр аерым һөнәр. Безнең берничә атна художниклар районыбызда эшләделәр. Алар мастер-класслар бик матур әйтер, без балалар белән эшләделәр инде. Бу картиналар инде безгә күп еллар инде матурлык белән хисләнеп, үзебезнең туган җиребез өчен, мөслим өчен горурланып яшәргә мөмкинлек бирә. Шуңа күрә ул яшьләр өчен дә бик әйбәт, уллар өчен дә. Чөнки мөслим өчен дә бик матур, аның тарихы бик бай. Тарихта без эзлебез дип аталган республика күләм шәҗәрәләр фестиваленең зона турында бездә үткәрелде. Фестивальдә катнашкан 8 гаилә арасыннан мөслим данын яклап чыгыш ясаган Миләүшә һәм Рафил Шакировлар 2нче урынга лаек булды. Все эти семьи, которые сегодня себя представляют, все достойны стать победителями, потому что у них чувствуется гордость за свою семью. Ак калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлар республика иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы узды. 2 көн дәвамында кунаклар Иске-Вәрәш, Митрәй, Түреш авылларында булып, милли традициялар, гореф-гадәтләр белән танышып йөрделәр һәм бик канәгать калдылар. Хатын-кызларның идея бәбкә чыгарып караган күбебез бала вакыттан белә, ләкин бу кадәр бәбкәләр янына кайчан керергә? Бу бит инде шушы сулукларга якын туру, сулуклар янында яшәүнең матур бер күренеше. Каз ул былай гына кыр җирдә үсә торган кош-корт түгел. Шаккатмалы, искиткеч җирлек. Барысы да төзек. Менә татарларның эшчәнлеген, шундый ачык күңелен, һәм инде табигать урында мөслимнеләр шундый итеп сайлаганнар, наверное, специально иттереп. Табигатьләрдә бик матур җирдә урнашкан, үзләрдә шаккатыргыч халык. Нәни балалардан алып 96 яшьлек апаларга кадәр, абыйларга кадәр без алар белән таныштык. Бүген мөслимне белмибез, ул нинди җирлек микән дип әйтүче кеше безнең арада калмады. Быел да зурлап Бөтен Россия каз өмәсе фестивале оештырылды. Спорт сараенда кунакларны каз темасына багышланган күргәзмә каршы алды. Театральләштерелгән күренеш кояшлы ык ял зонасында дәвам итте. Кичен фестивальдә катнашучылар мәдәният йортына җыелып, мастер-классларда катнаштылар, профессионал артистлар чыгышын карадылар. 2нче көнне бәйрәм ярминкәсендә булдылар. Татар милләтенә борынгы ата-бабаларыбызның калган казыны су, өмәс үземендә бигрәк тә үзе йышу, үзе укмашу, хезмәт кую, татар милләте өмәсен җыю. Һәм бу Сабантуйдан кала 2нче зур бер бәйрәмебез, юлабыз. Сабантуй татар дөньясына җәй көне алгоритм бирсә һәм татарлыгыбызны уятып җибәрсә, казымәсе кыш көне татар милләтенә алгоритм бирә һәм татарлыгыбызны уятып җибәрә. Казымәсе инде ул безнең канда, ул безнең генетический код дигән бик модный шундый сүзләр бар бит инде, шунда сингән. Шуңа күрә ул бит аның төп ул бергә җыелышырга, аралашырга, сөйләшергә, ниндидер киңәш бирү, ниндидер үзеңнең эшеңне бушаттырга шулай бит инде. Ул аның төп сәбәбе шул булгандыр инде. Шуңа ул элегелектән бик матур шундый йолага әйләнеп килгәндер. Һәм без аны булдыра алдык. Без чынлап та аралаштык, бөтен дөнья татары белән аралаштык. Күңелләргә ни өчен рәхмәт? Алар менә шушы казларны, бу бит район иң күп каз асраучы район.
Һәм бит моны халык басырамаса, халык бу эш белән шөгыльләнмәсә, гомумән эшләмәсә, эшчән булмаса, бу эшне оештырып булмый. Шуңа күрә мөслимләр сезгә бик зур рәхмәт, исән-сау булыгыз, киләчәктә дә агыбызның кадерен белеп, анда инде аппак төстәге кызларыбызның йөзе матур итеп хәрәкәттә булуын тәэмин итеп, исән-сау булып яшәргә яз. Milli мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында зур тамаша белән тәмамланды. Татарстанда гына түгел, районыбызда да бик күп милләт вәкилләре үзара дус, тату яшиләр. Киләчәктә дә һәр милләт үз гореф-гадәтләрен, милли традицияларын саклап, бер-берсенә хөрмәтле, ихтирамлы булып яшәсен иде. Спортка игътибар зур. Яшьләр дә өлкән буында спорт ярышларында актив катнаша. Сәламәтлек 5 еллык аксаларында чаралар тагында күбрәк булды һәм һәр кайсы югары дәрәҗәдә оештырылды. Толырак Лилия Шәймиева материалында. Райондашларыбыз спортта да сынатмый. Моның өчен җирлегебездә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасында Мөсим районы командасы авыл районнары арасында беренче урынга лаек булды. Ел дәвамында барган бәйгедә муниципаль хезмәткәрләр чоңгы, волейбол, теннис, футбол, бильярд, йөзү, шахмат, җиңел атлетика, бадминтон буенча көч сынашты. Һәрбер кешенең үзеңне беренчедән белергә кирәк. Теге былтыр белән чагыштырганда минем хәл әйбәтләнде микән, юк микән дип диагностика сыманда була. Икенчедән күпме менә кеше 200 кеше катнаша бер-береңне күреп, ул бит инде здоровый конкуренция, шундый эмоциялар чыгарып, матур итеп ярышлар үткәрә. Татарстан Республикасы 2нче лигасының Татарстан Яңа Гасыр Республика иҗтимагый хәрәкәте призына волейбол ярышларында спорт мәктәбенең Факел Мөслим җыелма командасы республиканың иң көчле командалар арасында 2нче урынны алды. Түбән Камада кул көрәше буенча Идел буе федераль округы беренчелегендә Россиянең 11 төбәгеннән 500дән артык спортчы катнашты. Мөслим спорт мәктәбендә шөгыльләнүче балалар ярышларда 4 медаль алды, шуларның 2се алтын. Балалар спорт мәктәбе тренеры Ларис Бәриев Татарстан Республикасы спорт мәктәбенең иң яхшы тренеры исеменә лаек булды. Мөслим гимназиясе укучысы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Илина Бариева армрестлинг буенча Россия спорт мастеры исеменә лаек булды. Тренеры Ларис Бәриев. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар 2024 елда уңышларыбыз тагында күбрәк булсын, матур эшләребез белән сокландырып, без мөслимлеләр дип горурланып яшәргә язсын. Мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезнең иманыбызга кайтып тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.